Хөрмәтле районның эчке эшләр бүлеге хезмәткәрләре, ветераннары һәм аларның гаилә әгъзалары. Сезне ихлас күңелдән һөнәри бәйрәмебез, полиция хезмәткәрләре көне белән чын күңелдән котлыйм дип яза җылы эчтәлекле тәбрикләү хатында район эчке эшләр бүлеге начальнигы, полиция подполковнигы Айдар Әхтәм улы Юсупов. Ел дәвамында нинди генә көн яки бәйрәм булмасын, безнең өчен эшнең иң кызган чоры. Көн дими, төн дими, полиция хезмәткәрләре һәрчак район халкының хокукларын һәм законлы мәнфәгатьләрен яклауга, җәмәгать тәртибен, иминлекне саклауга һәм җинаятьчелек белән көрәшкә багышлый. Һөнәри бәйрәмнәрендә дә алар кызу эш өстендә, ил эшләренең иминлеге, тынычлыгы сагында тора. Эчке эшләр органнары һәр вакыт дәүләт системасының ышанычлы буыны булды һәм шулай булып кала да. Башка көч ведомстволары белән бергә законлыкны һәм хукук тәртибен саклау, җәмәгать куркынычсызлыгын тәэмин итү өчен җавап бирәбез. Күп елларын авыр һәм куркыныч хезмәткә багышлаган һәм хәзер яшь буынны тәрбияләүгә һәм үстерүгә гаять зур өлеш кертүче, бай тәҗрибәләрен һәм хезмәтнең иң яхшы традицияләрен тапшыручы эчке эшләр бүлеге ветераннарына аерым рәхмәтемне җиткерәсем килә. Тәннәренә ныклы тазалык, җаннарына тынычлык, бәхетле картлык телисем килә. Шулай ук бүгенге көндә район эчке эшләр бүлегендә хезмәт салучы һәр хезмәткәремә тыныч тормыш, хезмәтләре һәм халкыбызның иминлеген тәэмин итүдә салган фидакар, намуслы хезмәтләрегез өчен рәхмәтемне белдерәм. Һөнәри бәйрәм һәр барчагызга нык сәламәтлек, күтәренке кәеф, оптимизм, сабырлык, иминлек һәм ватанга хезмәт итүдә тагын да зуррак уңышлар, туганнарыгыз һәм якыннарыгызның ярдәмен тоеп яшәвегезне, үзегезгә һәм гаиләләрегезгә иминлек, бәхет телим. Иң ихлас теләкләр белән район эчке эшләр бүлеге җитәкчесе Айдар Әхтәм улы Юсупов. Господа офицеры, по натянутым нервам я аккордами веры эту песню пою тем, кто, бросив карьеру, живота не жалея, свою грудь подставляет за Россию свою. Тем, кто выжил в Афгане, свою честь не изгадив, кто карьеры не делал от солдатских кровей, я пою офицерам, матерей пожалевшим, возвратив им обратно живых сыновей. Офицер! Господа офицеры, как сберечь вашу веру на разрытых могилах? Ваши души хрипят. Что ж мы, братцы, наделали, не смогли уберечь их, и теперь они вечно в глаза нам глядят. Вновь уходят ребята, растворяясь в закатах. Позвала их Россия, как бывало не раз. И опять вы уходите, может, прямо на небо, и откуда-то сверху прощаете нас. Да куда ж вы уходите? Может,
Россию и свободу до конца. Офицеры, россияне, пусть свобода вас сияет, заставляя в унисон звучать сердца. Офицеры, офицеры, ваше сердце под прицелом, за Россию и свободу до конца. Офицеры, россияне, пусть свобода вас сияет, заставляя в унисон звучать сердца.